Иске Шөпрәле авылы елдан ел түзікләнә матурая. Яңа ел адыннан беридә дуслык дип аталган ял паркы ачылды. Бу торак һәм шәһәр илкүләм һәм уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру федераль проектлары нәтиҗәсендә мөмкин булды. Иске Шөпрәледә яшәүчеләргә тагын нинди яңа ел сюрпризлары әзерләгәннәр? Булар хакында Фәнис Мөхәммәтов репортажында. Ёлочка, гори! Ура! Яңа ел чыршысының беренче гирляндалары балалар өчен генә көтеп алынган вакыйга түгел. Паркны яңартуда авылда яшәүчеләр үзләре дә катнашты. Паркның нинди булачагы турында тәкъдимнәрен җиткерделәр. Аллага шөкер, матур ызвалар барлыкка килде. Матур строениялар районыбызда кеңел шатлана. Границага йөрергә тигел, граница үзебездә заграничный шәһәрләр. Үзебезнең районыбыз шәһәргә әйләнеп бара. Бик матур районыбыз, күңел шатлана. Инде әкияттәге шикелле Будочный поселогында шундый матур парк булыр дип кемдә уйламаган. Һәр көнне үзгәреш. Төзүчеләр эшкә җәен керешкәннәр. Беренче чиратта парк мөхитен саклап калу, анда уңайлы шартлар тудыру, территорияне функциональ тулыландыру бурычы торды. Хәзер биредә баскетбол, волейбол, мини-футбол өчен спорт мәйданчыклары, урам тренажерлары зонасы бар. Проектны тормышка ашыру барышында җәяүләр юлларын төзекләндерүгә дә аерым игътибар ителгән. Много детских площадок и беседки и сцен. Әлеге тантана белән яңа ел чыршылары ачылуга старт бирелде. Район үзәгендә генә түгел, берничә ел инде район җирлекләре иң яхшы яңа ел бизәлеше буенча республика конкурсында да җиңеп килә. Кече Шынны авылында да чыршы бизиләр, быздан әкият геройларын ясыйлар. Иске Шөпрәледә кар кызы моңарчы күрелмәгән тамашага әзерләнә. В течение года вот эта проделанная работа, то есть и парки новые, и Безнең районда ел дәвамында күп эшләнде. Парклар яңартылды, мәктәпләр, клублар ремонтланды. Барысы да республика программалары ярдәмендә гамәлгә ашырылды. Авылларны үстерүдәге булышлыгы өчен республика президенты Рөстәм Миңнехановка рәхмәтебез зур. Узып баручы елда уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру төбәк һәм торак һәм шәһәр мөхите илкүләм проектлары буенча Татарстанда 57 парк сквер яңартылды. Моңа миллиард сумнан артык акча атылган. Шөпрәле районында 3 парк төзекләндерелгән. Фәнис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Шөпрәле районы.